Рустам Минниханов эш сәфәре белән Ознакай һәм Лениногорск районнарында булды. Предприятиеләрнең эшчәнлеге, язгы кырышларының барышы белән танышты. Тулырак киләсе сюжетта. Ознакай районында заманча терлекчелек комплексы 2000 башка исәпләнгән 2 каралтыдан тора. Җәй ахырына тагын шундый ук 2 каралты төзеп тапшырырга планлаштыралар. Районда 22 меңнән артык мөгәззе эретерлек исәпләнә. Район сөт продуктлары җитештерү буенча алдыңгылар рәтендә. Дәүләт программаларында булыша. Грантлардан фермерлар актив файдалана. Продукцияны сату өчен агропарк кирәк. Президент тиешле күрсәтмә бирде. Лениногорск районда да терлекчелекне үстерү турында сөйләштеләр. Огромное количество программ, которые по министерству наш также проходят, по кооперативам, по КФХ, по всем. Но надо максимальное участие принимать. Быел республикада 4 миллиард ярым сумлык грант бирелгән. Авыллар территорияләрен төзекләндерәләр. Быел да авыл халкының торак шартларын яхшыртуга игътибар бирелә. Рустам Минниханов барлык программаларда катлаулы икътисади шартларда да саклана дип белдерде. Республика программалары эшләячәк. Заманалар җигез заманадагы. Аңа карамастан бөтен планлаштырган эшләр башлыйбыз. Республикада язгы кыр эшләре график буенча бара. Хуҗалыклар барлык кирәкле әйберләр белән тәэмин ителгән. Лениногорскидагы күп еллык үлән ырыкларын чистарту заводы илнең башка төбәкләрендә дә утырту материалы җибәргән. Яшелчә, яшел тәмләткечләр, чәчәкләр үсентеләрен базарга һәм теплица комбинатына да китерәләр. Предприятиянең юл әйләнәсенә эшләү турында да уйлаганнар. Электр тапшыруның һава линиясын сәргә кирәк. Фанис Мөхәммәтов, Валентина Васильева, Татарстан яңалыклары.